Bugün Мәскәү татар мәдәният үзәгендә зур бәйрәм. Ул бәйрәм җырлы гомер дигән концерт. Концертның эчтәлеге турыдан-туры Башкортстанның бөек шагыйре Рәсих Ханнанов һәм бөек композиторы Рим Хәсәнов исемләре белән бәйле. Бүгенге концертта без Рим Хәсәновның нәкъ Рәсих Ханнанов сүзләренә иҗат иткән җырларын башкарабыз. Безне Рәсих Ханнанов белән дә, Рим Хәсәнов белән дә мине бик күптәнге иҗади җепләр бәйләп тора. Мин аларны бик нык хөрмәт итәм. Рәсих абый белән без әле мин Хыял ансамблендә эшләгән вакытта ук танышкан идем. Чөнки безнең беренче гастрольләребез Хыял ансамбле составында без Башкортстанда беренче гастрольләребезне башлаган идек һәм Уфада Кызыл таң редакциясендә кунакта булдык. Ул вакытта Рәсих Ханнанов Кызыл таң газетасының баш мөхәррире иде һәм шунда без аны белән танышу бәхетенә ирешкән идек. Рим Хәсәнов белән дә нәкъ шушы үткән гасырның 80нче елларыннан башлап безнең дуслык дәвам итә. Алар икесе дә безнең татар сәнгатенә, татар җыр сәнгатенә зур өлеш керткән кешеләр, зур эз калдырган кешеләр, тирән эз калдырган кешеләр. Бик нык вакыт бик тыгыз булса да, мин аларны нык хөрмәт иткәнемә күрә, бүгенге концертка катнашырга бик шатланып, ризалык белдердем. Бүген Рим Хәсәновның торналар киткән чакта, туй калфагы, ялгыз аккош күлләрдә дигән җырларын башкарам иншалла. Киләчәктә Рәсих абыйга зур яңадан матур шигырьләр язарга Ходай насип итсен иде. Аның һаман да илһамы килеп торсын иде. Илһамы аны яңа иҗат әсәрләренә, яңа иҗат җимешләренә этәреп торсын иде. Саулык, Ходайдан саулык сорыйм аларга. Рим Хәсәновка да шулай ук матур җырлар иҗат итүен теләр идем. Бүген публикада бик әйбәт булырга тиеш. Сегодня вечер, посвященный творчеству Рәсиха Ханнанова. Его творчество очень обширно, потому что этот человек работает результативно и пишет и пьесы, и повести, и басни, и стихи, рубаи. И все, что выходит из-под его пера, оно достойно большого уважения. Я познакомился с поэтическим творчеством Ханнанова очень давно, лет 20 назад, но вначале это было, так скажем, он к песням писал стихи. А потом мы решили сделать его авторский диск, где он говорит свои стихотворения, басни, рубаи. И мне пришлось прочесть очень много его поэтических вещей. И я был удивлен, потому что это великая поэзия, великое творчество.
Сегодня в Татарском культурном центре города Москвы очень хорошее, очень теплое мероприятие, концерт под названием «Жарлы гомер», что значит «Жизнь, полная, наполненная песней». И посвящается этот концерт творчеству двух выдающихся людей, поэта Расиха Ханнанова и композитора Рима Хасанова. Я думаю, что мы сегодня вспомним все песни, которые Рим Хасанов написал в течение всей жизни. Конечно, все песни мы не сможем вспомнить, но часть этих песен. И с удовольствием погрузиться опять-таки в мир поэзии Расиха Ханнанова, великого поэта башкир и татар. Если бы я был, так скажем, если было в моих силах, то я бы удостоил Расиха Нургалиевича звания народного поэта. Давно, очень давно. Но, понимаете, в силу того, что Расих Нургалиевич, в общем-то, скромный человек, и, короче, вот за этими званиями нужно ходить. Тот, кто ходит, тот получает, а кто не ходит, тот и не получает, потому что если не теребишь, то кто же на тебя обратит внимание? Ну, наверное, не это главное, а главное то, что вот, если взять наше совместное творчество, то мы написали с ним очень много песен, около 50, и из них, можно сказать, половина были популярными. Şad yılmayıp düşlerime giresin Sinden inem hakta bir geç Uylıysandır göresin Düşem